Хәерле кич, кадерле дуслар. Шаллы телевидениесе үзенең яраткан тамашачыларына тагын бер яңа проект тәкъдим итә. Без аны Йолдызлар балкышы дип атадык. Шаллы төбәгендә үзенең фидакар хезмәте һәм таланты белән йолдызга тиңләрдәй шәхесләр элек тә яшәгән. Бүген дә бар, киләчәктә дә булачак. Тапшыруыбызның максаты әнә шул йолдызларны барлау, исемнәрен халыкка җиткерү, аларның якты гамәлләре балкышында яшь буынны тәрбияләү. Алар төрле өлкәләрдән булачак. Төзелеш һәм КАМАЗ заводларыннан, мәгариф һәм әдәбият, сәнгать дөньясыннан, фән, спорт һәм сәламәтлек саклау өлкәсеннән. Бүген Йолдызлар балкышының тәүге чыгарылышы. Безнең беренче йолдызыбыз инженер төзүче, галим Рауил Галимҗан улы Галиәкбәров. Аны сайлавыбыз очраклы түгел. Шаллы төзелешенә зур хезмәт куйган мөхтәрәм шәхес ул. Туган елым 38 елга 2 июль айы. Олы Тархан Тәтеш районында бар. Зур авыл. Әтие нигез кемнер? Әти председатель, әни домохозяйка 7 бала үстерде. Тормыш иптәшегез кем? Гаиләм Тәнзилә ханым Саримова. Әтисінің фамилиясы бойынша Саримова Тәнзилә Бариевна, инженер-строитель. Белемегез? Белемем югары. Мәскәү политехник институт бетердем. Центральный институт төзү конструкциялар буенча аспирантура бетердем. Фәннәр кандидаты. Тормыш девизыгыз? Мәскәү. 2 километр ярым булды, 5 минутка. Уртача скорость 1 километр 2 минутта. Рекорд bu тренажерда 38 километр 76 минутта. Бірі шушынан түшмейше, қозғалмайша. Мен шығылданан берішмәкке. Бір кімге де берішмәкке. Кіш бойынша да, іш бойынша да. 95 деген планкым бар менің, 95-ке яшарға. Шуны өтер үшін харакет керек. Бу җәйдә Рауил Галиәкбәров 7-нче дистәсен тудыра. Әле егет килеш 20 яшендә үк маяк җитештерү берләшмәсендә көчле радиация нурланышы алган ул. Ярты гасыр каты авыру белән көрәшеп яши, әмма зарланмый. Башка инвалид иптәшләргә, оларак кешеләргә тәкъдим итәм. Шул хәрәкәтне ташламаска, яшәр өчен, исәнлекне саклар өчен. Иртәнге күнегүләр тәмам, эшкә китәргә вакыт. Кама политехника институтының төзелеш факультетында укыта Рауил Галимҗан улы. Үзе кебек югары белемле төзүчеләр, фәнни хезмәткәрләр әзерли. Тормышыгызның максаты? Яхшы, көчле, акыллы инженерлар хәстәрләргә. Үзебезнең смена хәстәрләргә. Смена хәстәрләргә, аларга ышанып, тапшырырга зур эшне төзү өчен. Бу өлкәдә уңышларыгыз? Уңыш бер укучым кандидат наук булды, ул Шагитов Илнар, безнең ЗМАда зам главный инженер булып эшли бүгенге вакытта. 2 соискателем бар, яшь буыннан соискателем бар. Оештырырга уйлап йөрибез студенческий научно-исследовательский кружок. Хәзер төзелештә иң зур проблема нинди? Төзелеш өлкәсендә иң зур проблема бүген семен җитми, бүген җитми стеновый материаллар. Шул проблема турында без эш алып барабыз үзебезнең лабораториядә. Бу көннәрдә эшетегез Рауил Галиәкбәровның студентлардан имтиханнар кабул итә. Сиңа уңышлар төзелеше бик катлаулы эш, белем кирәк, төпле белем кирәк. Һәрвакыт шулай уверен төзүңне, яме? Төзелеш технологиясе буенча 3 фәннән укыта Рауил Галиәкбәров. Бу өлкәдә аның белеме дә, тәҗрибәсе дә искиткеч зур. Күп еллар Шаллының төзелеш материаллары җитештерүче иң ире ЗӘП һәм КПД заводларында директор урынбасары булып эшләгән ул. Бу предприятиеләр яңа шәһәр салынган иң катлаулы чорда эре панельле йөр детальләре җитештергәннәр. Тулы куәтләрне эшләп, бөтен төзелешне эзлексез тәэмин итеп торганнар.
Элекеге төзүче хәзерге галимнәр өчен шәһәр төзелеше бүген дә көнүзәк мәсьәлә. Яңа материаллар уйлап табу, төзелешнең сыйфатын арттыру юлларын эзлиләр. Равил Галиәкбәровның үзенең 30дан артык рационализаторлык тәкъдиме бар. Ул укытучы буларак та, галим буларак та, тәрбияче буларак та студентларны менә аларны әзерләүгә бик зур өлеш кертә. Студентларны әзерләүгә. Үзенең тәҗрибәсе белән уртаклаша ул яшь коллегалары белән. Мин завкафер буларак та аның ярдәмен бик сизәм. Бик күп очракларда ул әйтеп җибәрә, менә проблемаларны чишкәндә булыша. Шуңа күрә аның авторитеты бик зур компида. Иң соңгы казанышыгыз. Иң соңгы достижение яңа материал уйлап таптым. Күптән уйлап йөргән яңа эффективный материал гипс карамагында. Шаллы төзелешендә иң кызыклы шәхесләр. Беренчесе академик Борис Рафаилович Робаненко, икенчесе бик зур строитель Батя Евгений Никонорович Батанчук, üçüncüsü birinci sekreter Горком партии Рәис Киямович Беляев. Шаллының киләчәге. Ак шәһәр, мотор, ак кала Робаненко күргән, күзенә күренгән кебек, ак камадан аппак шәһәр булып алар дим мин аны. Эштән соң шәһәрне урап кайтырга ярата Равил Галиәкбәров. Меңләгән төзүчеләрнең шул исәптә үземнең дә өлешем кергән. Шуңа якын миңа Шаллы ди ул. Бүген Равил абыйга без дә иярдек. Аның җитәкчелегендә төзелгән йортларны, мәдәни-социаль объектларны күрдек. Дистәлегән, йөзләгән алар шәһәрдә. Һәрберсен намус белән, озак еллар халыкка хезмәт итәрлек булсын дип, яхшы итеп төзедек ди ул. Әнә, нигезе нык булгач, күпме еллар торган Түбәтәйне Кама кунакханәсендә төзеп бетергә телиләр хәзер. Ул беренче бик бина Татарстанда дибәсәк тә яңылыш булмас. 24 катлы 564 урынның гостиница Кама дигән исеме бар аның. Бик сыйфатлы, аның аста 3 этажы бар, технический. Ул самоварга шаган. Аның ортада жаровница кебек ядро жесткости дип атала. Аның тирәсендә торак площадьлары, торак биналар. Без анарга крупны щитовой опалубка проектировать иткәннең заманында на этаж. Аның эчтәге лифтлар, йөри торган җирләрне, технический сулар, водоснабжение, отопление йөри торган җирләрендә бик интересный конструкциялар бар. Аларга съемный сердечниклар, Birinci Союзда шундый агрегатлар biz аңа проектировать иткәннән көн сайын планеркага уздырады ремонтка керешәндә. Рәхмәт әйтергә кирәк төзүчеләргә, Филимоновка, Виктор Петровичка, Мочаловка, Эрнст Гареевич Николаевичка һәм эшчеләргә. Алар аны тырышып беренчедән башлап, нулдан башлап шул җиткерделәр. Ул 11 катлы фундамента, 11 метрлы катлы фундамент тутыра. Аның хозблогы бар. Ул айрым тора ала торган торак гостиница. Яраткан бәйрәмегез. Яңа елда карчык тутыра тавыкларны матур иттереп, тәрнеп ашап, туганнар белән баян белән җырлар карчык мине бик җырлый. Аның җырларынан башка җырларны мин тыңламыйм да. Аның кебек елатып җырлаучылар юк. Бик аз. Яңа ел. Кайсы илне, кайсы шәһәрне яратасыз? Татарстанны бик яратабыз. Казанны безне элеккеге борынгы культураны сетер өчен яратабыз. Шаллы безне яратабыз. Үз хезмәтебез кергәнгә яшьлегебез шушында узганга. Бүген без төзүчеләр йолдызлыгында Равил Галиәкбәров йолдызын кабыздык. Ул яшәү мәгънәсен үз төбәгенә, үз халкына хезмәт итүдә күрә. Шушы изге максат белән бәхетле ул.